Серле, тылсымлы ла кумыт. Буындан буынга тапшырылып килгән ус аяһында гына был музыка коралының быуаттар һәм дәүрләр аша үтеп бүгенге көнгә килеп җитүе үзе үк мөгъҗиза. Халкыбызның милли уен инструменты курай кебек үк кумыт да үзенең абруен һис кенә дә югалтмай, бәлки тагы ла данлырак була баралыр. Оста кумытсы исемен алган Дилара Рафикова был сиртмә корамалга күптән гашык. Яугил фольклор халык ансамбленең җитәкчесе кумытта уйнарга улатаһы Фатихаһы менән башлай. Ул иң элек Фатиханан башланалар дим. Ошо авылда эшләп йөргән вакытымда 78 елларда. Шул вакытта миңа улатаем 100 яшәр улатаем безнең авылга һәр вакытта ла театр артистлары спектакль менән килә торганнар авылга. Шул вакытта Каюм агай Хөсәйнов ул кумызлар эшләй торган. Үзенең хандыгын тотып, безнең Улатайга килде инде. Авылга артистлар килә, иң беренче Улатайга инеп хәл белә торганнар. Үзләренә Фатиха алып сыга торганнар. Менә шул вакытта Каюм кустым, һинең бу серле хандыгыңда нимәләр бар дигәс, кумызлар инде Әнвәр Улатай дине. Кайда күрһәт әле дип шул кумызларын күрһәткәс, кайда мин кызыма кумыз сатып алып бирәм әле дип миңа кумыз сатып алып бирде. Менә ошо Каюм агай Хөсәйнов эшләгән кумызны миңа алып бирделәр. Улатай әйтте инде, кызым дине, менә кумыз ди, һинең бер сак гомер юлында һиңа кирәк буласак дине. Ошо кумызны хакла дине. Кумыз ул кешенең иске дөньяһын яктырта дине. Кумыз уйнаган һайын кешенең каны тазара дине. Һәм уйлары яхшыра дине. Менә шулай итеп, менә ошо уның биреп, хатып алып биреп, менә аманат итеп калдырган маният бит инде. Ошо кумызны менә бүгенгә сәттем аклайм. Ул минең улатаемның Фатихаһы. Ошол Фатиха менән менә бүгенге көндә мин Яугил халык кумыслар ансамблен җитәкләйм бит инде. Ысынлап та Фатихасы кол арымай диләр. Кешене Фатиха яшәтә, кешене Фатиха йөрүтә һәм кешене Фатиха илһамландыра. Ошо кумыз менән тәүдә уйнап йөрүнем дә, менә уйнай мәйтәм, һынып кына уймаһын инде дип хаклап алып йөрәм инде. Менә шулай. Был нимәнән эшләнгән? Был менә йөздән эшләнгән. Йөздән эшләнгән һәм уның теле Каюм агай мәрхүм әйтте инде, буның телен мин салгынан эшләнем дине. Кумыз башкорт халкының иң борынгы сиртмә музыка коралы һанала. Белгечләр билдәләвенчә, уның барлыкка килүе неолит дәверенә, ягъни безнең эрага тиклем 6-4 мең еллыктар тирәһенә карай. Әйткәндәй, бронза теллек борынгы кумыз Башкортстан биләмәһендә лә табыла. Шуныһы куаныслы, халкыбызда был музыка коралын эшләүче осталар һәр вакыт булган. Бүген дә был һөнәргә кызыксыну зур. Йөз кумыз ул борындан килгән безнең үзебезнең ошо мастерларыбыз эшләгәннәр бит инде. Һәм үзләре
һәр бер кешегә үзләренең куллары белән эшләп, ейәннәренә, ейәнсәрләренә, тыуган ырыуларына бүләк иткәннәр бит инде. Кумыл ул шул тиклем күңелгә йылылык бирә. Бер уйнаһаң бит, ул менә кешенең тәне, йәне һорай ошо кумылда. Кумыл уйнагандан уйнаһаң, күңел асыла, йөрәк асыла. Менә шуның өчен кумыл безгә уйнарга кирәк. Уйлап караһаң, кумылдың бер ниндәй дә авырлыгы юк. Ус аяһындай гына кумыл бит инде, уска алаң да, кайда йөрһәң дә менә үҙең белән бергә йөрөй. Ә борын бит инде безнең өләсәйҙәр, инәйҙәр, улар сәс үрместәренә куйып йөргәндәр. Һәм сәс үрместәренә куйып йөргәндәр дә үҙләренең буш вакыттарында эштәрен эшләп бөткәс, улар рәхәтләнеп, кумыл уйнап, бер-береһен бейеткәндәр. Менә уйлап караның, шул тиклемдә менә бик хәсиятле музыка коралы ул был кумыл. Билдәле булуынса, Ер шарында 150 милләттә кумыл сәнгате яшәй. Музыка инструментын ағастан, һөйәктән, тимердән, хатта көмөштән дә эшләйҙәр икән. Дилара Мөхетдин кызының шәхси коллекцияһында төрлө халыҡтың кумыҙы бар. Уларҙы төрлө конкурстарда ҡатнашҡан мәлдә ойошторолған сауда күргәҙмәләрҙә һатып алам ти ул. Без күп ерҙәргә йөрөйбөҙ бит инде. Шуның өсөн ҡайҙа ғына барһам да мин һәр бер яҡтың кумыҙын алғым килә. Менә һәм ошо үҙебеҙҙең Башҡортостандағы кумыҙ эшләгән мастерҙарҙы ла кем нисек кумыҙ эшләй, һәм уларҙың яңғырашы нисек, менә бөтәһен дә менә аңлап торам инде. Уйнаһалар, шул мастерҙың кумыҙы тип, менә уже алдан уҡ менә беленә уйнай башланылар. Ысынлап та менә миндә хәҙер иң менә ҡәҙерле кумыҙҙарымдың береһе инде Роберт ағай менә Заһретдиновтың. Ул үҙенең менә бүләк иткән кумыҙы. Менә уның кумыҙын мин ҡәҙерләп кенә һаҡлайым. Менә мин балалар менән дә эшләйем бит инде. Балаларға биреп торғайым, улар әҙерәк кенә телен ҡыйшайтҡандар, шулай булһа мин аны үҙемдең коллекциямда хәҙер ҡәҙерле генә кумыҙ булып һаҡлана инде. Менә уның әҙерәк кенә теле боҙолған. Шундай матур ине. Яңғырашы үҙгәрә. Яңғырашы үҙгәрҙе лә ҡуйҙы. Шунан һуң менә Украинадан Пыжов дигән мастерҙан ошондай менә Тыва республикаһына барған ваҡытта ошо кумыҙҙы мин күреп ҡалдым инде. Һәм шул Украинала эшләгән тигәс, мин шул Пыжовҡа звонить иттем. Һәм уға ошо кумыҙҙы заказ менән алдырҙым инде менә. Был 2014 йыл һәм менә үҙенең яҙып биргән яҙмаһы менән. Менә уның шул тиклем яңғырашы матур, нескә инде. Нескә кумыҙ. Шунан һуң импровизация эшләүгә һәйбәт. Һәм менә без Тыва республикаһына барып ҡайттыҡ бит инде. 2013 йыл һәм уларҙың менә импровизация эшләй торған кумыҙҙары башҡа. Уларҙың менә кумыҙ уйнау һәләттәре лә икенсе төрлөрәк. Улар менә ауыҙҙарына һыу алып, шулай уйнайҙар. Матур иттереп уйнайҙар. Улар менән нескә генә тауыш менән өсләп уйнайҙар. Һәм уларҙың менә төрлө тауышлы кумыҙҙары күп ине. Менә мин ул шул менә Тыва республикаһынан алып ҡайттым инде.
мына ат сабышының тавыштарын эшләргә була. Улар сабып киләләр дә шишмә буена бит инде елгага килеп, тык-тык ипләп кенә басып, елганан һәүселәр бит инде. Мына шундай тавыштарны сыгарырга була инде. Мына был кумыз, мына Миңлегафур Зәйнетдиновтан һатып алдык инде. Без тәүдәрәк иң беренче уга без заказ бирәбез дә, шуның аша кумыз алдык инде. Ул мына үзенең безнең ансамбльдә һәр берендә Миңлегафур Зәйнетдиновтың кумызлары. Мына шул уның мына ике төрле кумызлары ул. Моныһының тавышы мына икенче төрлерәк. Шундай. Шунан һуң мына был ошондай кумызлар инде. Мына шунан һуң мына быныһын Рәмил агай эшләне инде Бөрьәндә. Рәм Вәлиев дигән агай кумызлар эшләй инде. Мына шуның мына кумызы инде. Мына быныһы Мәләүездә эшләгән Сәйт Әхмәт агайның кумызы инде.
кумыды шул тиклем матур. Менә уның да ошо телен салгынан эшләнем диде. Менә салгынан эшләнгән кумыдың теле шул тиклем яңгырауыклы була, уйнауга ла күңелле һәм тавышы әллә кайдарга яңгырай. Шулай дип ишетелә бит, әйе бит. Менә шунан һуң инде менә был Учалы районында яшәгән Сәлим Яшелбаевтың эшләгән менә кумыды инде. Менә уның да бик үзенчәлекле кумыдары. Үзенчәле ысынлап та тавыштары һәр беренеке Һәр төрлесе. Чөнки Сәлим Яшелбаев та шул тиклем кумыдларда офта эшләй. Менә күп ерләргә эшләп ибәрә инде. Менә Фуат агай да эшләй, ул Зиян Шураныкы. Менә безнең Аллага шөкер дип әйтәм. Безнең Башкортстаныбызда ошо кумыз эшләгән мастерларыбыз күбәйгәндән-күбәя бара. Һәм һәр береһе офта иттереп эшләргә тырышалар. Иң беренче килеп сыкмаһалар, азактан эшләй теге офтаралар инде. Уйнагандан уйнагы килә инде. Һәм хәзер интернет көчле вакыт заманы бит инде. Алар шул интернеткә карап та өйрәнәләр һәм менә ниндәй теге менә тавыштары, ляма, ниндәй менә нәйдә до, ри, ми, фа, менә шуларды интернеткә карап билдәләп була. Менә шулай итеп хәзер алар менә ниндәй тавышлы икәнен менә әйтеп әйрләр. Менә ля, менә до, менә шундай ре, менә нидер. Иң күп, менә иң һәйбәт уйнаган ля кумыдлары инде. Улар яңгырауыклы, матур ишетелә сәхнәдән уйнаган вакытта. Шуның өчен хәзер менә ноталарга карап, менә үзләре билдәләйләр инде һаркан вакытта. Ана шуны бик мөһим инде, шуны һәйбәт. Менә быныһын Мәсетле районына барган вакытта менә хатып алдык инде. Шул тиклем тавышы үзенчәлекле, кыйммәтле кумыз булһа, без алдык. Менә иң беренче башлайһың ябай гына кумыздан. Кумыздың әгәр дә тәмен һәм серен белә башлана һинең, кумыздың һәйбәт телле, шундай яңгырауыклы, менә кыйммәтле, шундай затлы кумыз менән уйнагы килә. Менә шул Мәсетлегә барган вакытта, онда международный конкурс булгайны. Шул вакытта безнең ансамбль Яугил халык кумыслар ансамбле беренче урын яуланыгы иде. Һәм менә шул барган вакытта ошондай кумызлар атлайн без бетәбездә хатып алып кайттык инде. Буның менә уйнавы ла икенче төрлерәк, тавышы ла икенче төрлерәк.
Башкортстанда һуңгы елларда кумыт сәнгате яңару, яшәрү кисерә. Ул фольклор байрамдарында яңгырай, концертларда урын ала бара. Борынгы сәнгатебезне һаклау һәм тарату максатында республика кимәлендә кумытсылар һәм эзләүчеләр конкурслары оештырыла. Сибай калаһының Яугил кумытсылар ансамбле был сараларда әүдем катнаша, баһалы урындар яулай. Ансамбль йыелмаһында республика һәм халыкара кумыт фестивальдәреннән, байрамдарынан бихисап грамоталар, рәхмәт хаттары һаклана. Biz үзебез дә ошо Алтай кумыты менән уйнайбыз. Был шул тиклем тавышы ла үзенчәлекле, уйнауга ла еңел, көйҙәре лә матур ишетелә, яңгырауыклы булып ишетелә инде. Менә хәзер мин һеҙгә ошо Алтай кумыты менән уйнап күрһәтәм. Шулай итеп төрле тавыштар сығарып була был кумыт менән. Һәм шулай ук менә вьетнамский кумыт да бар. Ул менә олыларга уйнауы һәйбәт инде, олы яшьтәге кешеләрнең тешләре лә юк бит инде. Шуның өчен теш булһа кумыт уйнар инек диләр бит инде. Менә улар өчен дә бик кулайлы кумыт, был Вьетнам кумыты дип атала. Буны иренгә генә терәйһең дә уйнайың.
Менә бу Вьетнам комады дип атала инде. Буның менән уйнавы еңел. Шуның өчен тавышы ла нескә, уйнавы ла күңелле бит инде. Шуннан һуң менә балаларга уйнар өчен быны шул Рәмил агай алып килгәне бәлиев инде. Карындаш инде. Менә яслилә йөргән балаларга барып өйрәткәндәр ди. Иң беренче ошы кумыз менән өйрәтеп, шуннан болар кумызга уйнатыр. Менә ошындай кулайлама эшләнем әле кумызда инде. Мәйтем, әйдә уйнап карайга әле, ысынлап та бик уңайлы. Менә безнең ансамбльгә бит 2 яшьлектә балалар килә. Шулар ошо кумызды авызларына куеп терәп уйнатсаң, кәзимге уйнайдар, инде күңелдәре күтәрелеп китә инде менә. Менә шулай инде һәр бер нәмәнең бер ыңгайлыгы бар бит. Менә үзенчәлекле уйнауга ла балаларга еңел дә, һәм улар уйнаны инде күңелдәре күтәрелеп китә инде. Менә шул. Шуннан һуң инде менә иң шәп кумыз дип әйтәм инде. Менә үзебезнең башкорт кумызы дип атайм менә. Чөнки бу үзебезнең төбәктә эшләнгән кумыз. Хәзер Усман апа мәрхүм инде. Менә шуның эшләгән кумызы. Шул тиклем кумызының тавышы матур. Нинди генә инструментка кушылып уйнаһаң да, бөтә инструментка ла ошының тавышы бара. Шуның өчен мин бу кумызны кадерләп кенә тотам инде. Буның теле салгынан эшләнгән. Менә шул тиклем яңгырауклы, матур, һәм бындай менә кумызлар бик кирәк. Шул тиклем тауҙар бит инде, сылтырап аҡҡан шишмәләре, үзебеҙҙең ер һыуҙарыбыҙ, тауҙарыбыҙ, урмандарыбыҙ, йәшәгән төйәгебеҙ, шул тиклем матур һәм ошондай ҡурайҙа, ҡумыҙҙа уйнап, беҙ халҡыбыҙға еткерәбеҙ икән, киләсәккә быуындарыбыҙға ҡалдырабыҙ икән ошо ҡумыҙҙың, ҡурайҙың моңдарын, беҙҙең халҡыбыҙ йәшәйәсәк.
һәм уларның рухы ныгыясак, һәм һәр бер менә ғөреф гадәтләребез бер вакытта да югалмаясак, ул буындан буынга күсә киләсәк, Алла бирһә. Менә без шул ният менән ошо Яугил халык кумыслар ансамблен тәргәзлек, бүгенге көнгә тиклем шул тиклем матур итеп эшләп киләбез. Бәләкәй генә балалар баксаһынан алып, олы 80 яшькә тиклем менә олылар йөри. Шул тиклем бөтәһе лә кыуанып йөриләр. Кумыз уйнай белмәйбез дип киләләр дә кумыз уйнап өйрәнде инәләр. Калай кумыз шул тиклем безне давалай дип куаналар. Менә шуның өчен кумыз ул кешене давалай, кешене яшәртә, кешегә көч бирә һәм безнең менә ошо туган ягыбызның әһәңе ул һәм бер вакытта ла безнең моңыбыз югалмаһа, безнең башкортыбыз да, милләтебез дә югалмаясак, Алла бирһә. Кумыт сыңы серле һәм тылсымлы моңы менән күңелдәргә дәрт һәм илһам, йөрәктәргә бөтмәс шатлык өләшә. Кескәй генә ошо ябай музыка коралы үз теленә бар дөньяның моңын һыйдырып, буаттар аша атлай, кешелеккә тормыштың ямен, гамен тарата. Кайбер сакта шул тиклем уйдарға бирелеп китте инәм, ошо кумызды алам да үземнең туган авылымды искә алып, туган яктарымды искә алып, уйнап, йырлап алам. Һезгә лә шуны ишеттерәм әле. Менә шулай. Шуның өчен менә кумыз менән уйнаган вакытта табигатькә сыгып уйнайның, кумыз уйный башланыйның, коштар хайрашып китә ул. Инде матур итеп уларның менә хайраган тавыштарына менә моң барлыкка килә, уларга ияреп уйный башлайның бит инде. Менә шул тиклем без менә табигать кешеләре һәм табигаттан алынган моңдарды ошо кумызда уйнап ишеттерһәң, шул тиклем менә күңелгә рәхәтлек бирә. Кайда гына йөрһәң дә, менә ысынлап да без шул тиклем нескә күңелле халык бит инде. Шул тиклем һөнәрле безнең халык, әлхәмдүлилләh, шөкер. Нимә генә эшләһәләр дә кулларыннан килә. Телгә бай бит инде безнең халкыбыз. Менә нинди генә инструментты тотып уйнаһалар да матур итеп уйнайҙар бит инде. Һәр бер нәмәнең үз көйө, үз моңы. Әммә ләкин Курай менән кумыздың моңы әйтеп бөткөһөҙ менә, аңлатып булмай. Шул тиклем йөрәккә яҡын, күңелгә яҡын, кешенең күңелен арбай һәм кешенең күңелен давалай кумыз. Менә мин шулай дип әйтер инем.